Соңғы 18 елда менә бу яңа эшкә кергәннән соң татар мәгълүмат чаралары сан ягыннан күбәйде, телевидение, радио каналлары артты. Гомердә булмаган лазер тәлинкәләре татарча чыга башлаган. Ул гына ел хәзер инде алар миллионлап чыкканнар. Тормыш үзгәрде һәм журналистикада яңа буын укучы һәм яңа буын журналистлар үсеп чыкты. Шушы үзгәрешләргә карамастан соңгы елларда яшьләрнең милли үзаңы, туган телен белүе экренүсә. Күп гимназияләрдә, мәктәпләрдә, лицейләрдә татарча белем алган яшьләр күренә башлады һәм алар бөтенләй башкача. Һәм шул ук вакытта әле аларда һәм башка гомуми мәктәпләрдә туган телне белүчеләр, газет журнал укучылар артмый, хәтта ки бу турыда сөйли. Татар басмаларының тиражлары төшүе, аларның әлбәттә кайберләре яңа туып, яңа газетлар хасил иттеләр. Әйтергә мөмкин, безнең газет, Ирек мәйданы кебек газетлар уңышлырак акчалар кебек басмалар уңышлырак тираж ялар, ләкин һәлә алар һәркайсы үз юлыннан барып, шәхсән мин татар матбугатын укуын бирәм. Чөнки беренчедән рәхмәт, ихлас әйтелде. Мин ихлас әйтәм, мин ничек башка икәнен курыкмыйм, ни өчен укымыйм? Ихлас өчен укымаганга түгел, ихласлыгын өчен. Ни өчен укымыйм? Кадерым отличие. Чөнки көндәлек тормышта минем өчен кызыклы булган темаларда юк, ләкин укырга туры килә ни өчен? Чөнки телевидениедә эшләгән журналист буларак, татар дөньясын яктырткан кеше буларак, әлбәттә инде тема белән таныш булырга кирәк, моның белән хәбәрдар булу таләп ителә, шуңа күрә татар матбугатын укып барырга кирәк. Ни өчен укымыйм? Чөнки инглиз телендә беләм, рус телендә яхшы беләм. Татар теле белән чагыштырганда инглиз теле һәм рус теле мәгълүмат чыганаклары алар күбрәк, тирәнрәк, сыйфатлырак, эчтәлеклерәк. Шуңа күрә вакытымны итмичә генә мин башка төрле, тагы да сыйфатлы масса күләм мәгълүмат чараларына мөрәҗәгать итәм. Хусусар телевизияләргә әгәр масса күләм мәгълүмат чаралары халыкка файдалы булган булса. Димәк, файдалы түгел. Мәсәлән, мин акча китерә икән, белмәгәндә, башка матди мәгълүмат, рухи файда китерә икән, мин аны хоть инглиз телендә, хоть француз телен өйрәнеп укыячакмын. Потому что миңа файдалы. Синең белән синап торып бәхәсләшәдәм, ничек инде файдалы түгел дип, миңа файдалы, миңа файдасыз дип күрергә мөмкин матбугатны. Ул бөтенләй дә минемчә дөрес фикер түгел. Ничектер теге хиссез, моңсыз дип әйтимме, бирелү аркасында газеталар төсезләнеп кала. Андагы язмалар гади примитиврак кала. Менә ул әйтте, мин бирегә килдем яшьләр белән чыгышырга, биредә яхшы теге саллы журналистлар утыра, һәм алар да минем белән килешер. Без яшьләр менә шушы татар җанлы егетләр, кызлар килгәндер дип беләсезме? Менә дөрестән дә миңа да ошаган газеталар бар, ошаган газеталар бар, ошаган журналистлар бар, ошаганнары бар. Радио, телевидениегә дә шулай ук кабыла бу. Менә миңа ошамый дип кенә түгел, һәм менә ни өчен ошамый, һәм ни өчен ошый дигән үзегездән фикерләр ишетәсе килә. Игнор Галимов, газет журналларга килгәндә әлбәттә газета күп, әмма ләкин мин хәзер сайлап алган берничә генә журналистны файдаланып, шул мәгънәсендә кызыксынып укыйм. Аңладым. Минем үзем нигәдер милләт белән бәйләнеш булган темаларны кызыксына. Шуңа күрә кайсы газета, кайсы журнал безнең милләтебез, аларның үзенең ничектер изелүбез турында язам, шуңа күрә үземә шул тема кирәк. Ләкин сыйфатлар, әлбәттә ләкин башка темаларда ул сәясәт дә ничә тонна нефть җыйганнарын, Россиягә күпме салым түләгәннәр булмасы. Менә миңа күп нефть тапканнары бик кызык. Әмма әйтергә кирәк шул кызык, ләкин әйтергә кирәк шул тапкан нефтьнең 80%-ын Мәскәү үзенә ала. Менә 80 икән, мин аны шул нефтьне тапкырым, нефтьнең бәясенә, шуннан соң Татнефтьнең әле 60 миллиард икән инде ул салым түләгәнен санап утырам. Шуннан соң сине уйлаган 80% мигән аның бюджет устройствосы өйрәнәм, башка каты бетә. Миңа күпме калды икән дигәсем килә, шул заманның кешеләрсем килә. Һәм бу елда хосусый нефть компанияларын күпме баскан, анда 5-6 миллиард булай. Һәм дәүләтнекен. Соңгы вакытта Татнефть инде Роснефтькә кереп чыгып калды. Ягъни менә бу саннар белән татарча әйткәндә перелимит итү, саннар белән уйнау, тапкырлау һәм менә бүген безне икмәксез
neftsiz, üysüz kaldırsalar, bugün bilip şu an gazeteye yazıp çıkarsın diye. Bu ayolga biz o'zimizni qo'shni to'xtarmiz ekan o'zimizni mana mezgillikka ko'rsatilgan o'zimiz mana hatto o'zaro uchrashgan vaqtda o'zimizni mana men televideniyada ishlayman ham meni ishrotalarda birgina misol keltiraman meni ishrotalarda u seni qarab turamiz deydilar qo'shib ko'rdim meni degach istarini tushuna olmaydilar mana shunday gazetani ko'rganlarimiz yo'q gazetani o'qimaymiz tutib qaraganimiz yo'q qo'limizda ham o'zimiz ko'rganmiz anda o'qirlik aybi yo'q deymiz. Bütün нәрселерden taşladık da, siyasetini taşladık, ciddilikle taşladık da, ben bunda da beyzbola ikerdik, çünkü ben hazırlandı şuradan kaçam, ben de erkek kadar işteylik eğitimi dediğim yani hazır mi? İşteylik mi, işteylik mi? Lakin jingilrek kılıkla iki kişi tarafından çıkan tane gazeteleri eğitim sanırım mı? Sıfatsız da eğitim şoyu, bir beyliğe hakkım bir olay da eğitim şirketin kinde kontrolü arasında karşı şoya karışasız deyip, hükümet jingillik keyrettik kişiler. Yani balaların chips keyretti bu, chips başarıla Coca-Cola şergiyasından açıklandı. O bir ziyanlı hikaye. Hazır İngilizlerde niye kırtırga yaramıyor federasyonuna kırtırga yaramıyor. Bizimkiler de kaçışlar yaramıyor şunlar reisinde ziyanlı firma var. O gayetler üzerine okuları ötediler. Rahmet avarga şundan da bütünlüğe gayet okumamışı. Şu kişi okuşa doğru şu kişi yazışı diye şekilde onlar üzerler ötediler. Lakin sonundan sıfatla kurtarılır vakit gitti. Dırsınımda başlanmış kimler bugün falan saatte falan aydır bu işe karar kabul edildi. Tataristan'da, Kazan'da, Kazan'ın başka bir rayonundayım. Her birisinin Rusya'dan tercüme ettikendeki internetten alınan haberler bile başlanmıştı. Bu elbette kızık duruyor çünkü kışanı birinçiler Rus kanalından işte, ikinçiler internetten kura. Мен исем Масум, мен Нурлат телерадио компаниясында эшлейм. Biz Nurlat телерадио компаниясы деп аталсак та, әлегә безнең телевидениегә бар. Киләчәктә бездә радиодан күргәнбез, ул безнең планда бар. Ләкин без Нурлат хәзер алга киткән шәһәр булып саналса, бездә Яңа Гасыр да юк, бездә Курай радиосы да юк, бездә Татар радиосы да юк. Ни кызганыч. Һәм biz менә әлегә санап чыккан, сораштыру үткәргән радиоларны Казанга килгәченә тыңлый алабыз. 2 dekabr saylovlar kunida, unutmasam Яңа Гасырдан күн-түн шулай бөрксез, бүген бездә зур бәйрәм, әйдәгез шулай бәйрәм хөрмәтенә SMS җибәрегез, фотолар җибәрегез дип инде бәйрәм дип күрделәр. Нигә альтернативлар шипердә әйтмәделәр? Хөрмәтле сайлаучылар, 1 dekabr көнне сезнең Единая Россия Путин Милли мәгариф компаниясен юк итте, сез татарча барга укый алмыйсыз. Әйдә, бүген әлеге очрашудан соң барабыз һәм мин сиңа 2 dekabr көнгә эфирне тыңлатып күрсәтәм. Мин иртән киткән идем, уннан бүләк киләсең. Бөтен безнең дәүләтлек эфирне алып барам, әйдәгез белгечләр барып, мин ул көнгә эфирне тыңлатам, мин 100% җавап бирә алам, нәрсә барганына һәм нәрсә сөйләгәннәренә.